Һәркемнең өендә артып калган икмәкләр була. Менә шулардан хәзер бер тәмушка ясыйбыз. Кирәк була безгә 3 пачка сыер мае, 1 йомырка, яшел үләннәр, суган, петрушка, безнең петрушка булмады инде монда, укроп, сарымсак. Сыер маен эретергә, ул кайнар булмасын. Йомырка пешеп китәргә тиеш түгел, менә кызымсык. Яшел үләннәрне салабыз. Хәзер сарымсак. Менә шунда җайланмалды әле рәхәт икән. Саласың да. Хәзер менә шуны ипиләр өстенә сылыйбыз. Менә шулай сылыйбыз да кызган духовкага тыгып, кетерләтеп алабыз. Сылап бетергәннән соң өстенә песок сибәргә. Узатабыз шулай. Менә шулай булган инде бераз кызаргач. Алып куябыз. Тарелкага алабыз һәм суынгач ул шундый кетерләтергә тәмле була. Алып авыз итеп карыйбыз. Менә бу сарымсак белән песок тәме икесе бергә. Бик тәмле.